Әссәламегаләйкүм, Сания апа. Вәаләйкүм сәлам вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ, кызым. Исән килдеңме? Аллага шөкер, Сания апа безнең үзе тумышы белән Ульяновский мишәре, шулаймы, Сания апа? Әйе, әйе. Менә сез минем тыңлаучыларыма бик серле рецепт өйрәтәчәксез, шулай бит? Сез элек-электән, яшь вакытларда Пешерә торган булгансыз. Ничек дип атала ул сезнең бу камыр ризыгы? Безнең инде үзебезнең якларда, балам, Иске Кулатка районында кыекча дип тә, катлама дип тә, шул ук камырдан кыекча да пешерә иделәр әби-бабайларыбыз, катлама да. Катлама инде безнең туйларда бик кирәк иде. Бик инде аны авылда берничә кеше генә белүче бар иде, катлама пешерүче. Аны алтышар Штук, ни инде, алты ни, катлама итәләр иде туйга барганда. Сания апа, менә аның өчен нәрсәдән эш башлыйбыз? Аның өчен башлыйбыз инде без хәзер безгә күкәй кирәк. Өч күкәйдән хәзер ясыйбыз, иншалла, Алла бирсә, Аллаһ Тәгаләм ярдәмен салса. Аннары аз гына чемтем генә чәйне сода, чемтем генә тоз. Мин шулай гына ясыйм. Әйе, без Больше бер инде зат та салмыйм. граммлап исәпләмәячәкбез. Юк, юк. Әйдәгез эшне башлыйк, Сания апа. Әле бер күкәйне бөтенләтә сытабыз. Аннары ике күкәйнең сарысын гына сытабыз, агыла, агысын салмыйбыз. Аны аннан яхшылап кына вот нидә сытыйм инде, кызым. Әйдә. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Опа. Бисмиллахир-рахманир. Сания апа, бер күкәйне тулысы белән сытасыз. Әйе, ике күкәйне ни генә, менә сарысын гына алып салам менә. Менә. Сарысын гына, агысы кала. Әле ул мине, иншалла, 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 аны әйбәтләп кенә күбекләнгәнчә туглыйсыз. Да, туглыйбыз. Хәзер тоз саласызмы? Әйе, хәзер аз гына да тоз салабыз. Бисмилләһир-рахманир-рахим. Аннары аз гына, аз гына чәйни суды салабыз. Бисмиллаһир-рахман, чебетеп генә. Сания Күп салсаң, чәйни судыны кызарта бит. Шуның өчен аз гына салырга кирәк. Аннары аз гына бер чеметем генә песок салсаң да ярый, салмасаң да ярый. Ә сез салмыйсыз? Мин салмыйм, кайвакытта гына салам. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Бисмилла. Ничә минутлап тугларга кирәк? Ну, инде вот күбекләп ата, күбекләнде, иншалла. Блендер белән чыгып Да, юк, минем инде андый ниләрем юк, теге без инде үзебезчә. Авылларча мине авыл авылда 60 ел яшәгән кеше әле генә Ә сез үзегез кайсы шәһәрче авылдан булдым. идегез? Иске Кулатка районы, Яңа Зеленай авылы, Ульян өлкәсе. Анда бик уңган халык яши. Әйе, безнең татарлар гына 18 авыл, татар авыллары гына безнең, иншалла. Шул шундый хәл. Бу өч күкәйгә ничә, нихәтле? Өч күкәйгә ике тарелка чыга инде. Ә сез хәзер ничә грамм он салдыгыз? Ну, граммын они. Үлчәмисез? Да, бик каты да түгел, бик йомшак та түгел. Нормально гына ясарга кирәк онны. И аны бик нечкә җәяргә кирәк. Калын җәйсәң ярамый. Эх, Аллам дим. Сез ишле гаиләдә туып үстегезме? Ничә? Ишле, ишле балам. Безнең әти-әнием, әтием сугышта иде. Мин сугыш вакытында туган бала. Әтием кулы белән яраланып килгәч, аннары мин калганмын. Ул үзе киткән. Аннан сугыш беткәндә инде аяксыз кайтты әтиебез. Алты бала үстек без. Болай әнием 10 бала туган. Дүртесе үлгән. Шулай итеп, мин дүртенче, бишенче бала инде үстем, ике абыебыз, дүрт сеңел. Әлхәмдүлилләһ, шөкер, бик тату семья идек, әтиебез бер аяктан булса да, безне ач тотмадылар, бик бакча чәчтеләр. Яшелчәләр, бәрәңге. Халык ач булганда без тук идек, әлхәмдүлилләһ, шөкер. Сез элек-электән бит инде газ булмаганда мичтә Газ пешерә юк идегезме? инде, туганым, газ юк. Боларны да ата казанда пешерә идек, яисә плита нидә була иде. Шунда гына пешерәсең, кая булсын, балам. Казанда стулга басып, берсе катламаларны тотып тора, берсе әйләндерә бара. Сез туйга дип әзерлидегез? Туйга дигәндә. Вот менә камырыбыз да булды менә. Әлхәмдүлилләһ, шөкер дә. Күрсәтик әле камыр нинди катылыкта булыр. Менә нинди катылыкта гына. Бик йомшак та түгел, бик каты да түгел. Бу эш беттеме шул? Бу эш бетте, хәзер җәяргә генә кала да бетте. Җәеп, аннан маебыз менә куйган, менә май. Мин шундый стары нидә, кастрюльдә инде шундый нидә пешерәмен. Ул Бу нинди бик матур көнбагыш мае. Кайнап чыгарга тиешме көнбагыш? Әйе, инде кайный инде, кайнамагач пешми бит. Көнбагыш мае. Мин бөтенесе белән дә нитәм, нәрсә дә эшләми. Булса инде без элекке туң май сала идек, әле бит ярамый диләр инде әннәм ашказаныбызларга дип. Без туң май салып пешерә идек элекке. Ә бу кайнап чыгарга тиешме май? Әйе, кайнап чыкмый, кайнамаса пешерми бит. Сез аны хәзер эшләп бетергәч, шунда кайнатып пешерәсез. Әйе. Сезгә кунаклар килде, Сания апа. Хәзер үзем ачам ишекне. Кунаклар, бу кунагым инде 8 ел кызым кебек. Бергә бер намазлар укыйбыз, намазлар берсә өйрәтергә булыштым. Шөкер, әлхәмдүлилләһ. Сания апа сезгә өйрәтәме үзенең белгән рецептларын? Өйрәтә, бик өйрәтә. Андый кеше юк. Бөтенебезне бергә җыйсак та бер Сания апа чыкмый. Әлхәмдүлилләһ, шушындый кешебез бар, шушындый күршебез бар. Алла исәнлек, саулыклар бирсен иде, Раббым. Исән-имин генә булсын иде. Сания апа сезгә гел күчтәнәчләр генә китереп торалар ахры. Үзем, эй, кызым, кара анда күчтәнәчләр холодильник. Әйе, югынча булмый, йомыркалы ни особый ябыша. Аллах. Ох, Аллам, дәй, Аллам. Хәзер без камыр белән нишлибез инде, Сания апа? Камырны җәябез хәзер, Алла бирсә. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хәзер камырны Камырны җәябез шулай нечкә генә. Килен килгәч инде безнең бит инде авыл җирендә иң беренче ипи пешерү иде. Мин инде ипи пешерә белә идем инде, әнием өйрәткән иде. Шөкер, әлхәмдүлилләһ, ипине пешерә идек, бәлешләр пешерә идек, пироглар пешерә идек, кыекчасын да барын да, әлхәмдүлилләһ, шөкер, кайнанам белән бергә пешерә идек. Сания апа, хәзергесе вакытта менә шәһәр өендә ипи пешереп караганыгыз юкмы авыл ипие? Бер пешергән идем Питерда. Монда пешергәнем юк, һаман колмак табалганым юк, колмак белән анарга дорожа кебек ясарга кирәк инде, пони. Ачытты диләр иде бездә, ачытты кирәк анарга. Ипи бит безнең монда бик простой гына түгел, чүчетәсең пирог кайнаган суга. Аннары аны ачытты суынгач, ачытты саласың. Ачытты салгач, аннан соң төн уртасында арттырасың. Аннары торып кабартасың. Аннан торып басасың. Ул таң ата инде, таң атканда инде вәлисең формаларга, инде табаларга да. Таң атканча, эшкә киткәнчә ипиләрне чыгарып китәсең. Раббым Алла, Кадир Мәүлам, бәни саладың бу зилданга. Кыямәт көне булганда, афу килгил гөнаһларны. Тамукның төтене кара, карасаң күзләрең тала. Әй, гомерләр үтеп бара. Bir vakit namazlar kıla. Namaz Allah'ın büleği, namaz ahiret ibeği, namaz okuyan bendenin utta yanmaz. Йөрәк сайын дәвамнар. 8-нче десятка вот. 80 яшь туламы, Сания апа? Юк, әлдә 77 генә тулган. Коштага ташылай кисәбез инде. Иншалла, да. Бу нәрсә дип атала, кисә торган? Кисә торган зат. Кискеч дибез. Кибеттән алдыгызмы? Сатуда бармы, Сания апа? Бар, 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 сатуда бар. Әйдәгез, күрсәтик әле, ничек, нинди формада сез кисәсез. Ә, бу инде чәчәк формасына шундый кисәм. Кыекчага нигә инде үзгә ата булса кыекча. Бусы инде чәчәк формасына. Алла бирсә. Әмма ә катламага инде тоже зурларны ясый идек. Шундый ук киңнәрне бер чиреккә ясыйлар иде алар. Чирекләп катлама ясаганда элекке. Алар сөткә ясыйлар иде, чтобы тетелмәсен диеп. Ул инде яхшы тора иде. Ну, катырак була инде, ну яхшы тора иде. Э, шуны пешерәләр иде. Ә мин инде әле катлама да шундыйдан гына пешерәм хәзер, Алла кушса. Үзем ни, кечкенәне генә үземчә. Сания апа, еш пешергә туры килә боларны. Мин инде пешерәм, кызы улым ни. Мәчеткә барам пешереп. Мин бер дә изелмим инде. Яраталар, ата шулай килгән кешеләрем ниләрем нитәләр. Сания апа, хәзер нишлибез? Хәзер вот май кайнаган булса салып карыйм. Кайнаганмы, юкмы әлдә? Әһә, кайный хәзер. Хәзер кайный, Алла кушса. Хәзер бу катлама кабара, шулаймы? Әйе. Кабара. Менә менә ничек зурая ул кайнаганга салгач. Субханалла, машалла. Бер тамчы ни. Чәй эчергә менә дигән ризык, Әйе. шулаймы? Чәй эчәргә, өстәл күрке. Минем ирем әйтә иде, ни бит инде, колхоз завод инде без, колхозниклар инде. Әй, әби дия иде, моны сәнәк белән бәреп торып ашасаң гына дия иде. Ничек була инде? Сәнәк белән. Шулай зур иттереп пешерә Да, идегезме? көлдерә иде. Юк, кечкенә булса да, ну, сәнәккә күп эләгә бит инде, кулына күбрәк эләгә. Сания апа, сезгә монда Ата бу вот ни инде була. Кабарды матур иттереп. Сания апа, монда зур кирәк түгелме кәчтрүл? Зуррак та ярый, ну зур инде бик. Ә сез үзегез өчен? Мин үземчә инде Юк. үземгә ясадым Әгәр дә шулай. кыска иттереп, кечкенә генә кәстрүлдә пешсә, ул матур иттереп формага килә бит. Да, да. Катлама, шулаймы? Ну, кечерәккә инде бик кечкенә бик ни азаплырак була. Ну, зуррак та да можно. Мин 70 яшемә зуррак та пешергән идем. Ни балып барган идем. Вот бетте. Күрсәтегез әле матур иттереп. Менә Сания апаның фирменный мишәрский Фирменный, катламасы, да. әйме? Кыекча катламасы түгел. Мин аңлый алмадым. Кыекча. Кыекча, Бездә кош теле Катлама диләр. другой ул. Катлама вон другой. Хәзер катламаны да пешерәбез. Вот. Нинди матур чыгалар бәвәле. Нинди бәхетле үзегез булдыгыз, малай. Ни? Минем кулым Матур җиңел чыкты. бит, Сания апа. Әйе. Әйтәләр бит, кеше килгәненә карап, кешегә карап ашуңа ди. Дөресме ул, Сания апа? Камыры да тиз ясалды. Менә минем тыңлаучыларым Миләүшәм дә бөтенесе тыңлады, әйбәт. тиз килде. Әлхәмдүлилләһ, шөкер. Менә Ул бары нинди матур була бит ул. Күкәйгә Әйе. кыекча, шулаймы? Да. Мин инде кыекча катлама дип Да. тоташтырып әйттем. Безнең инде хәерле кыекча. булсын. Катлама. Вот бетте. Әнә нинди матур булды. Өч йомыркага шул булса, я күрдең бит. Ничек ясаган, әле үзең дә ясарсың, Алла бирсә. Ярыймы? Кайтуга ясыйм, Сания апа. Аннары инде ничек салабыз ни? Бирсәк кенә. Пудра. Пудра. Аз гына. Бу Камыр шул ук инде, инде шул ук камырдан бу кыекча. Кыекча дигәннән алар дүрт читле генә була. Ә без инде төрле модалап инде ясыйбыз инде. Өстәлдә күркле булсын өчен инде, күрк өчен. Менә аларны куясың менә ничек. Аннары шул формада да ата пешердем. Ә бусы нәрсә дип атала? Бусы да шул ук кыекча инде. Исемнәре барыбер, шул ук камыр бит. Ә Ну, просто сыекча бизәү, бизәү. Катлама нәрсәсе белән Ә аерыла? катлама үзгәчә. Менә катлама инде ул. Әби бабайдан калган катлама. Моны. Ул инде аны менә вәлдә берсен пешермичә калдырдым сезгә күрсәтергә. Аны шулай тотасың, чыргап, и бер буның белән саласың, и таки чыргый барасың пешкәнне, шулай чыргый барасың пешкәнне. Вот. Бәлки күрсәтербез аны. Ахырдан пешереп. Ну, табага салып нитсәң генә инде шул. Менә нинди матур була. Ә болар алар зурлар була иде, шундыйларны ясыйлар иде. Сездә бу элек-электән шулай пешерелә? Элек-электән, борын-борыннан. Особый туйларда, катламасыз туйда мондыйларсыз булмый иде. Обязательно катлама кирәк иде. Хәзер катлама пешерәбез, шулай Менә катлама. Кечкенә катлама инде бу. Шул ук камырдан. Ни генә инде. Ай-яй-яй. Ну, монда бит шул осторожно кирәк, үзенең табасы, такта ни кирәк, посудасы пешерергә. Аны берсе алар ялгыз пешермиләр иде әлдә катламаны. Берсе бибәреп тора, берсе шулай әйләндереп тора иде. Минем бит әле куллар да эшләми инде. Ярый әлдә, это әлхәмдүлилләһ, шөкер сезнең бәхеткә. Эшли. Менә катлама. Аны шулай утыртып куялар. Вот сиңа катлама. Бусы. Бик тәмле күренә. Чәй эчегез. Яхшы гына Аллаһ Тәгалә биргән ризыклар бу без Алланың ярдәмчеләре генә. Без эшләгән эш түгел. Алла безгә кушмаса, без боларны эшли алмыйбыз. Аллаһ Сүбхәнә Тәгалә генә кушу буенча, Раббым Алла, без шундый хикмәтле, затлы азыклар пешерергә Аллаһ Тәгалә кушты, әлхәмдүлилләһ, шөкер. Кайчан өлгердегез бу ризыкларны? Йә, шулай өлгерәсең инде. Шөкер, әлхәмдүлилләһ. Өчпочмактан иттем, төнне йокламадым инде. Кунакны кунак иттем. Кунакны бит әйткән Ибраһим алейһиссәлам, әгәр кунак бер көн генә кермәсә дә, урамнан чыгып бер кеше булса да дигән кертеп ашатам. Шуның өчен мин Миләүшә белә инде, мин кунакны бик яратамын. Миләүшә инде килгәнне бирле бик эчкерсез кеше ул. Аллаһ Тәгалә Ходаем я Рабби саулык сәламәтлеген бирсен, баласының игелеген күрсен. Я Раббым, нигъмәтләрне безгә Аллаһ Тәгалә бирә. Раббым Алла, аны туган вакытта бөтен кешегә Аллаһ Тәгалә ризыгын бирә. Шул ризыкны куллана гына белергә кирәк, Аллаһ Тәгалә кушкан буенча. Без шул төрле нигә китеп барабыз кайсы берләребез. Аллаһ Тәгалә сакласын, я Рабби Ходаем. Аллаһ Тәгалә шул биш вакыт намазын укып, Я Раббым Аллам, я Раббым Аллам, я Раббым, үзенең Коръән Кәримен укырга һәр мөэмин мөселманга нәсип әйләсә иде, я Раббым Аллаһ, я Аллам. Кунак булдык өегездә, зикер әйтик түрегездә. Нур уйнасын йөзегездә, якты булсын гүрегездә. Җаным тәнем белән сезгә дога кылам барыгызга, тынычлык һәм сәламәтлек Алла бирсен барыгызга. Рәхмәт сезгә, кардәшләр, мәҗлес үткәрүегезгә, дингә ихлас булган өчен Аллаһ Тәгалә рәхмәтен бирсен сезгә. Бу мәҗлеснең хозурлыгы тәэсир итә күңелләргә, телим сезгә сәламәтлек, сәгадәтле гомерләргә. Бу мәҗлеснең хуҗасына, Коръән аяте хакына догаларыбыз кабул булсын, ирештерсен морадына. Ничә төрле тәгам җыйдык бу хуҗаның түрләрендә, кыямәт көне булганда, нур балкысын йөзләрендә. Ничә төрле аш хәзерләп, безләрне монда өндәде, гөнаһларын гафу итеп, җәннәтле кыл бу бәндәңне. Өстәлләрдә төрле нәүмәт, төрлесендә төрле ләззәт. Боларны хәзерләүчеләргә Алла бирсен үзе җәннәт, я Рабби Ходаем. Я Раббым, мәҗлеснең кадерен белик, Ходайга күп зикер кылыйк, дин исламда булган өчен шатланышып шөкер кылыйк, я Раббы Ходаем.